Файлды хөкем итеп төрмәгә утыртһалар, нисек кайтып балаларыгызды косакларһыз? Файлдан балалары атаһын һагынып илаган сакта ничек шул вакытта кәрәк булган сакта әйтмәгән һүзләрегез өчен ничек йокларыгыз, егетләр һәм кызлар, апайдар, агайдар? Был хәлдәр тәүсиратта бүгенге җитәкчелегенең компетентһыз идара итү аркасында барлыкка килде. Башкортстандан хөкүмәте халык белән ихтирамлы диалог корырга һәләтһезлеген һәм телемәвен күрсәтә.